Союзлар йортының колонналы залы татар мәдәниятен үзитүчеләр үзәгенә үрелде. Илһам Шакиров истәлегенә бирде зур концерт. Өченче көн тоташ кар ява, эзләдем бәгърем сине һәм башка халкыбыз күңелендә мәңгегә калган моңнар. Сәхнәдән кайчандыр Илһам Шакиров башкарган җырлар агыла. Ул безнең әтиебез кебек. Беренчедән ул яше буенча да зур. Аның эшләгән эше безнең халкыбыз өчен бик зур. Илһам абый Казандагы булган 92 елдагы булган концертыма зур гөлләмәләр чәчәк күтәреп сәхнәгә менеп мине кутлады. Ул бик сирәк очрый торган әйбер. Илһам абый алай итә икән, ул инде синең иҗадыңны, синең әйтегендә эшләгән эшеңне таный, аңа бәя бирә дигән сүз. Һәр башкаручы үзгә, әмма һәр җырда илһам моңнары. Концертта аның белән бәйле хатирәләр дә яңара. Динебезне, телебезне, җырларыбызны ул первый кертте татар халкының içine. Без анарга кызларымны 7 яшеннән йөреттем. Бөек чыршыга багышланган концертлар Мәскәү белән генә төгәлләнми, Уфа һәм Янә Казан тамашачылары да әлеге сихри моңнарга күмеләчәк. Гөлназ Гыниятова, Дина Газалиева, Ильяс Батыргалиев, Матвей Шинкаренко, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.